Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. 63-09 йортында гадәттән тыш хәл. Ират подъездда батареяга типкән һәм коты бәрүледән торба шартлаган. 9 сыйныф укучылары рус теленнән телдән әңгәмә тапшырдылар. Укучылар сынауларга ничек әзерләнгән, белемнәрне тикшерүдә иң авыры нәрсә булган? 63-09 йортында гадәттән тыш хәл. Видео күзәтү камерасыннан кадрларда билгесез иратның подъездда батареяга типкәнен күрергә мөмкин. Коты бәрүледән торба шартлап, бөтен котны су баса. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты һәм вазгыятьне ачыкларга тырышты. Гадәттән тыш хәл төнге сәгать 1 йортыда була. Йортта яшәүчеләрнең күбесе инде йоклаган вакыт. Билгесез ират 63-09 йортының 3-нче подъездына кергән. Кадрларда күренгәнчә, ул башта почта тартмалары янында басып торган. Күрәсең, аларның берсен ачарга тырышкан, ә соңыннан батареяга типкән. Беренче катны кайнар су баскан, стеналардан түшәмнән буяу һәм штукатурка куелган. Гөлсинә Әхмәтшина бу йортта җыештыручы булып эшли. Аның сүзләренчә, подъездны тәртипкә китерү өчен күп көч һәм вакыт сарыф итәргә туры киләчәк. Весь подъезд полностью неделю надо мыть, если уже так мыть неделю. Окна, стены, лотки, все полностью отмывать неделю надо. Идарәче компанияда подъездда якын арада косметик ремонт ясалачагын билгеләп үттеләр. Хокук саклау органнарына гариза язылган инде. Бош инженер сүзләренчә, тәртип бозучыга финанс чыгымнарны капларга туры киләчәк. По вопросу перерасчета, получается, жители данного подъезда 6309, они могут обратиться в управляющую компанию, написав заявление на имя руководителя, то есть есть сайт управляющей компании, либо по электронной почте направить заявление, либо значит, по улице Ахметшина, дом 108, обратиться в офис управляющей компании, написав заявление на перерасчет. Подъездда җылылык тиз арада торгызылачак дип белдерделәр хезмәт күрсәтүче оешмада. Лилия Гатина, Яна Вальдио, Тахир Бикметов, яңалыклар. Бүген 9 сыйныф укучылары рус теленнән телдән әңгәмә тапшырдылар. Бу төп имтиханнарга кертелү мөмкинлеге бирүче сынау. Аларга 4 биремне үтәргә кирәк иде. Алар арасында уку, сөйләү, диалог һәм монолог алып бару. Укучылар җыя алган максималь балл саны 20. Укучыларның сынауларга ничек әзерләнүләре, белемнәрне тикшерүдә иң авыры нәрсә булуы турында алдагы материалда сөйләрбез. Укучылар әйтүенчә, алар стрессны азрак кичерә, белемнәрне тикшерә торган кабинетка керер алдыннан алар белән көтү аудиториясында укытучы да эшли. Наша задача состоит в том, чтобы детей немножко отвлечь от этого экзамена, от этого стресса. Это для них первый экзамен, конечно, волнуются, переживают. Василиса Исаичкина йомгаклау әңгәмәсенә төпле әзерләнгән. Ул узган елга биремнәрне эшләгән, текстларны әти-әниләренә сөйләп караган һәм монолог өчен клише өйрәнгән. Шуңа күрә имтиханда 9 сыйныф укучысы әллә ни кыенлыклар кичермәгән. Я почти не переживала. Меня очень успокоил тот факт, что мы сдаем в своей школе. Все-таки люди, так сказать, тут знакомые, учителя все знакомые. Мне сказали, что я сдала на 20 баллов из 20 возможных. Вот. Самым сложным для меня было описание фотографии, потому что я немного сбилась и занервничала. Әмма балалар йомгаклау әңгәмәсенә мәктәпкә генә әзерләнмәгән. Икенче мәктәптә алар белән рус теле һәм әдәбияты укытучылары шөгыльләнгән. Белемнәрен тикшергәннәр, нәрсә өстендә эшләргә кирәклеген әйткәннәр. У нас был пробный экзамен, на котором мы, вот как сегодня, все провели. Нам сказали результаты, и дальше мы уже готовились над моментами, в которых у нас были провалы. А потом уже вот сегодня утром повторила клише для монолога, немного почитала прошлогодние варианты пересказ и уже пошла спокойно. Балаларга барлыгы 4 биремне үтәргә кирәк иде. Моңа аларга 15 минут вакыт бирелде. Аларны бары тик рус теле һәм әдәбияты укытучысы булган эксперт һәм әңгәмәдәш бәяләде. Моя задача расположить к беседе, чтобы дети максимально смогли при пересказе раскрыть тему, в нужном месте вставить цитату. Әгәр 9 сыйныф укучысы дулкынлану аркасында йомгаклау әңгәмәсен тапшыра алмаса, аның имтиханны яңадан тапшыру мөмкинлеге булачак.
Мұның үшін 11 март һәм 20 апрель көннәре билгеләнгән. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Хәрәкәттә бәрәкәт Нур яшьләр үзәгендә татар милли уеннары узды. Шулы югары уку йортлары һәм күлиятләре студентлары аркан тартуда һәм капчык киеп йөгерүдә актив катнаштылар. Хәрәкәттә бәрәкәт чарасы Россия халыклары бердәмлеге елы ачылуга багышланган. Нур яшьләр үзәгендә хәрәкәттә бәрәкәт чарасы инде 3 ел рәттән уза һәм ул вакыттан күп санлы катнашучыларны җыя. Студентлар өчен иң кызыклы станцияләрнең берсе аркан тартышу булды. Балалар бер җиңүчене ачыклау өчен төрле күлиятләр белән ярыштылар. Все старались, пытались как-то потянуть. Тяжелая схватка была. Студентлар шулай ук көянтә белән йөгерү, капчык киеп йөгерү, йомырка белән йөгерүдә һәм кем алга таба ташлый уеннарында катнашты. Я кидала сейчас мяч. Кто дальше кинет, тот и выиграет, получается. Ну, я там подальше уж кинула, получается, я выиграла. Понравилось больше станция, наверное, метания. Метали очень быстро, так хорошо. Вот у нас мальчики вообще молодцы, были сами в шоке, что медицинский колледж так бросает красиво. Чарада югары уку йортларынан һәм күлиятләрдән 100 студент катнашты. Алар 10 командага бүленеп 8 станцияны үтеп иң яхшы нәтиҗә күрсәтергә тырыштылар. Оно проводится как стартом Года народного единства в России. Проводится 3-й год. Цель этого конкурса – приобщение студенческую молодежь к национальным играм. Можно сказать, что это такой татарский сабантуй в зимнее время. Конкурста политехника күлияты студентлары җиңде. 2нче урынны автомеханика техникумы студентлары алды. Лидерлар өчлеген төзелеш күлияты укучылары йомгаклый. Лилия Гатина, Яно Вальдю, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Шолыда ярминкәләр үткәрү вакыты билгеле булды. Ул 28 февраль һәм 7 март көннәрендә шәһәрнең 3 урынында, ипподромда, Южный агросәнәгать паркында һәм төзүче стадионы алдындагы мәйданда узачак. Биредә Тукай, Минзәле, Аксубай, Менделеск районнары фермерлары үзләре җитештергән продукцияны тәкъдим итәчәк. Шулай ук әле урыннарда Шолының азык-төлек предприятиеләрендә җитештерелгән ризыкларны да сатып алырга мөмкин булачак. Ярминкәләр традиция буенча иртәнге сагат 8-дән 15-кә кадәр эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. С 14 февраля по 29 марта цирк «Максимус» представляет уникальное шоу «Белые тигры», «Огненный человек», зрелищное мотошоу и лучшие артисты. Батырлар шоллыга килә. Герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган көрәш турнирына рәхим итегез. Бәйге Боз сараенда 13 һәм 14 февральдә сәгать 9-да башлана. Керү ирекле, яшь чикләве юк. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.